Oyuncak hikayesi. Unutulganlar. Hey, isənmisiz balalar? Sizni bəyram bilən. Siz нәрсә sağınasız? Ғафу итегез, ғайыплы. Тіләмәдім. Сәлам кішкенә булан. Әйдә бәйрәм итә башлыйк. Мин Дию пәриye. Мин сине шибәр кызга әйләндерәм. Әйе, официант, улымның туңдырмасында үрмәк күч, аның үрмәк күчләргә аллергия. Кайда үрмәк күч? Тәмле булсын. Ой, безнең динозавр качкан. Хәзер табам. Ишеттеңме, Рекс? Әйе, куркыныч. Юк, киресенчә, ниһаять минем белән динозавр булып уйнашаклар. Әзерлән, сыйфатны кабул ит. Һәм онытма, сыйфатка керү генә җитми, син динозавр булырга тиеш. Мин бит булай да шын динозавр. Нәкъ шулай. Хәзер сәхнәгә һәм балкы. Таптым. Коркыныч? Песизавр. О, юк, ул инде күкәй салырга җитешкән. Бонни, җыен, без хәзер китәбез. Киләм, дәвамы булачак. Менә ничек уйнадык. Бонниның фантазиясе галәм чаклы. Син менә дигән динозавр. Шәппеси. Мин уеныңа ышандым. Ой, синең канагатьсез йөзең мактауга бик лаеклы. Ярар, борчылма. Икенче тапкыр динозавр булырсың. Менә күрерсең. Әнде минем белән һәрвакыт динозавр итеп уйный иде. Минем белән дә. Гөлбәрәңне димәгән бит. Бер тапкыр ярый бит инде. Күрербез. Кызым, уйнарга уенчыкларыңны ал. Каләм карабын алам. Санта Вудины, Имраны, Ата Буланны, Кеше Буланны һәм куркыныч песизаврны. Тирә-яктагы дөнья могҗизага бай. Тәртипле бул. Кеше әйберләрен сорап кына ал. Сәлам. Үскәмен Бонни. Мейсон шунда. Мейсон. Бурыл, шок кына бирелмәдем. Ул бәхетле. Аңа Optimus X алганнар. Мейсон компьютер уеннарын яратканын белмәгән идем. Эх, син, минем килеп чыкмас. Кайбер шикләр бар. Без үзебезгә шик ясыйбыз. Мейсон. О, сәлам Бонни. Иншап уен. Киләйдә сиңа күрсәтәм. Яхшы. Ярдәм. Сез тәртиптәме? Мөгаен безнең белән уйнамшаклар. Гаепләп булмый. Optimus X янында турып буламы? Нигә безне каршы алмыйлар? Хәтфә маймыл кайда? Пластмас полицейлар кайда? Димәк, безнең дусларны эзләргә тулы көн бар. Бәлки, яңаларын да табарбыз. Абау, күпме бүләкләр. Күрәсең, Кыш бабайның капчыгы йыртылган. Безне яңа танышлар көтә. Шул ук вакытта күңелле дә куркыныч та. Сугышчы динозаврлар. Гладиозаврлар. Менә сиңа мә. Эй. Көт әле. Кая син? Трикси. Әйдәгез бергә булырга кирәк. Эй, көт, кичкенә. Кая без йөгерәбез? Трикси. Менә сиңа мә. Дуслар, монда бик кызык була башлады. Яңа җыелма. Тартмадан чыккан гына. Кайда уенчыклар? Сәлам. Бу хәрәкәт датчигы. Акыллы эшләнгән. Афәрин.